Чираттагы кытлау сәләме зур чиркли авылына оча. Бүген үзенең матур юбилеен, 40 яшь тулу көнен милләттәшебез Тимер Булатов Илдар Гаяз улы каршылый. Махсус аңа дип якыннары, әнисе Хадиша, хатыны Әлфия, балалары Алисә, Диния, Ислам, апасы Галия гаиләсе белән, сеңеле Гөлнур гаиләсе белән, Фатиха апасы, кайнанасы Әминә, кайнатасы Әкәша барча балалары белән кытлау хаты язганнар. Минем сөекле улым, кадерле кешебез, Зур Чиркли авылында 1980 елның 8 гыйнварында гаиләдә икенче бала булып дөньяга аваз салды. Балачак, яшүсмер, яшьлек еллары да аның туган авылында узды. Мәктәпне уңышлы гына тәмамлап, гаиләдә бик акыллы, тырыш бала булып үсте. Үзе эш сөючән, нинди генә эшкә тотынса да җиренә җиткереп эшли. Үзе уңган, үзе булган, үзе җитез ир егет ул. 22 яшендә күрше кызы Әлфия белән бик яратышып, гаилә кырдылар. Бүгенгесе көнгә кадәр кешеләр сыкланырлык, матур, үрнәк пар булып яшиләр. 3 бала тудырып, бик яратып, иркәләп үстерәләр. 2 кызлары инде мәктәптә бик тырышып укыйлар, ә кечкенә уллары Ислам әкрен генә үсеп килә. Аңа 9 гыйнварда иртәгә 2 яшь тула. Аллаһы Тәгаләнең барлыгына, берлегенә ышанып, дөньяда яшиләр. Буш вакыты булганда мәчеттә намаздан калмый. Әти-әнисен дә бик хөрмәтли. Әтисе 15 ел инсульт авыруыннан соң яшәде. Аны бик кадерләп карадылар. Бакыйлыкка узатканда да бик хөрмәтләп узаттылар. Улым белән киленемә Аллаһы Тәгаләнең олы рәхмәте яусын. Саулыкта, мәхәббәттә озын гомер кичерсеннәр. Әнисен хаҗ кылырга җибәрделәр. Моның саваплары да аларга язылып, җәннәт ишекләре ачкычы буларак торсын иде. Олы, кешене хөрмәтләп гомер кичерәләр алар. Барча туганнарына да бик булышып торалар. Кунакка кайткан кардәшләрне дә бик хөрмәтләп каршы алып, тәмле ашлар пешереп кунаклаталар. Кадерле улыма, халал җифетемә, әтиебезгә хайырлы, саулыклы, озын гомер телибез. Аллаһының рәхмәте яусын. Үз гаиләсе белән саулыкта, тынычлыкта, гыйбадәттә озын гомер кичерүен телибез. Балаларының игелеген күреп, дөньяда яшәргә насыйп итсен. Кадерле кешебез бүген бәйрәмнәрен каршылый. Тормышы иген кырыдай пешеп җилләрдә шаулый. Алтын аның куллары ла, көмеш булсын саулыгы, бер кайчан юешләнмәсен яшьләрдән кул яулыгы. Балаларын шәшкә сыман гөрләтеп үссен иде. Тормыш иптәшен яратып, кулына балдак киде. Сиңа ихлас күңелләрдән тик бәхетләр телибез. Синдәй күркәм кешеләрдә бу дөньяда юк дибез. Кадерле Илдар Гаязович, барча якыннарыгызның изге теләкләре чынга ашсын. Ә инде күркәм җыр бары сезнең өчен генә алда яңгыраячак. Бәхетле булыгыз. Язда түгел, күздә түгел, кыш көне сен тугансың. Аппак карлар кебек үзең шундый чибәр булгансың. Карлар ява, синең туган көнеңдә бәхет шатлык озын гомер бирсен Ходай үзеңә. Карлар ява, синең туган көнеңдә бәхет шатлык озын гомер бирсен Ходай үзеңә. Син шибәрдә ясап куйган шикелле, яшь гомерләр үтеп бара, кайтарлы икелле. Карлар ява, синең туган көнеңдә бәхет шатлык озын гомер бирсен Ходай үзеңә. Карлар ява, синең туган көнеңдә бәхет шатлык озын гомер бирсен Ходай үзеңә.
Ямілі өтсін сенің туған күнлерің, иминлікте, исәнлікте өтсін ләғі өмірлерің. Қарлар яуа, сенің туған күніңде, бәқіт шатылып қызым ғымыр берсін Құдай өзіңе. Қарлар яуа, сенің туған күніңде, бәқіт шатылып қызым ғымыр берсін Құдай өзіңе. Қарлар яуа, сенің туған күніңде, бәқіт шатылып қызым ғымыр берсін Құдай өзіңе. Қарлар яуа, сенің туған күніңде, бәқіт шатылып қызым ғымыр берсін Құдай өзіңе. Қарлар яуа, сенің туған күніңде, бәқіт шатылып қызым ғымыр берсін Құдай өзіңе. Қарлар яуа, сенің туған күніңде, бәқіт шатылып қызым ғымыр берсін Құдай өзіңе. Бәқіт шатылып қызым ғымыр берсін